Югары Манчар авыл мәдәният йортында якташыбыз газ сәнәгате ветераны Ришат Нурисламовның Югары Манчар дип аталган тарихи документаль китабының тәкъдим итү кичәсе үтте. Китап Югары Манчар авылының 270 еллык тарихына багышлап, авылдашларына зур бүләк булды. Автор проекты Ришат Габдел-Ихсан улы Югары Манчар авылында туып үсә. Төрле төбәкләрдә нефть сәнәгатендә хезмәт сала. 1983 елдан бирле күрше Татарстан Республикасының Газпром Трансгаз Казан җәмгыятенең Шәмәрдән магистраль газ үткәргече линия производствын идарәсе начальнигы булып эшли. Зур абруй казанган якташыбызның фидакар хезмәте газ сәнәгате отличнигы, газ сәнәгате ветераны, газ сәнәгатенең почетлы хезмәткәре дигән мактаулы исемнәр белән билгеләнә. Ел инженеры 2017 Бөтен Русия конкурсы лауреаты. Бүгенге көндә якташыбыз Татарстан Республикасы Саба районының Шәмәрдән поселогында яши. Тормыш иптәше Гөлзифа Әгълә кызы белән 3 кыз тәрбияләп үстергәннәр. Ришат Габдел-Ихсан улы күрше республикада яшәп хезмәт итүенә карамастан туган авылын онытмый. Манчар авылына изге иман йорты, мәчет төзеткән. Авылга газ үткәрүдә, су кертүдә ярдәм иткән, зират өе төзеткән. Китап бик күләмле булып, зур форматта, яхшы кәгазьдә 2018 елда Казан шәһәрендә төсле сүрәтләр белән югары сыйфатлы итеп басылган. Каты тышлы, тышлыгына авыл рәсеме, мәчет төшерелгән. Китапның автор төзүчесе Стәрлетамак шәһәреннән Мөдәррис Сафин. Редакция төркеме Марат Сираев, Мәгариф Арсланов, Рәүит Әхтәмов. Алар китапны чыгаруда, материаллар туплауда әйтеп бетергесез күп көчен салган. Китап 9 бүлектән тора. Анда 1755-1774 елдагы карта фрагментлары, архивта сакланган документлар, тарихыбызда тирән, якты из калдырган затлы нәселләр тамырлары, төсле фотоларга бай шактый калын китапта районның иң борынгы авылларының берсе, Югары Манчар тарихы һәм 20нче гасырдагы тормышы. Аның битләрендә авылның данлыклы үсеше өчен зур көч куйган авыл хезмәтчәннәре исемнәре телгә алынган. Биредә туып үскән галимнәрнең, төрле өлкәләрдә ат казанган исеменә лаек булган хезмәткәрләрнең, истәлеккә исемнәре генә хәтердә калган, ил язмышы хәл ителгән сугышларда катнашкан авылдашлар исемлеге бар. Мисал өчен, китапның Манчар горурлыгы дигән бүлегендә педагогика фәннәре докторы, РСФСРның ат казанган фән эшлеклесе Камил Ахияров, социалистик хезмәт герое Ләйлә Мәрдәмшина, Илеш районында беренче булып герой ана исеменә лаек булган Шәргыя Муслухова, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисткасы Резида Фахруллина, Башкортстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре, композитор Мөдәррис Мурзаханов, Башкортстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Илшат Сибагатуллин һәм башка күпләгән сәнгать осталары, нефтчеләр, юристлар, табиблар, ат казанган, орден медальле игенчеләр, терлекчеләр турында мәгълүматлар китерелгән. Ә китапның күпчелек өлеше авылдашларның шәҗәрәсен торгызуга багышланган. Әдәби-музыкаль кичәдә китапның редакция авторы Мәгариф Арсланов, автор төзүчесе Стәрлетамактан Мөдәррис Сафин, Игмәт авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Ришат Хәбибов, Хәмидә мәчете имам-хатибы Рәмзә Нурулла улы, авторның сеңлесе Юлиза Сафиуллина Нурисламова, Мусин исемендәге җәмгыять җитәкчесе Зифкат Сәйдгәрәев, отставкадагы милиция майоры Римма Сәрварова, шагыйрь Фәнис Рәхмәтуллин, авыл старостасы Салават Рафиков, Ришат Нурисламовның туганнары һәм якыннары чыгыш ясап, китапны язу тарихына һәм аның эчтәлегенә тукталдылар. Авторга зур рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Туганнар, кунаклар, без сезгә шун бергәләп эшләп, коллектив эшләп, менә авылның тарихын, авылда кешеләр, яшәгән кешеләрнең шәҗәрәсен язарга тырыштык, сезнең алга китереп куярга тырыштык. Шуннан соң бу башлау эшләре стихия килеп чыкты ул. Мин монда Манчарда тормый идем бит инде. Монда беренче китап чыккан иде. Анда бик авыл кешеләре
Gene түгел, бүтән җирләрдән дә күп бар иде. Шуңа авылга үзенә посвящать итеп чыгарырга уйладык инде. Шуннан бер вакыт Изварит итә Бирске шәһәреннән Рәвит Ахкямов. Мәгариф, син миңәргә әдипнең язган җыр текстын миңа диктовать итәләр иде. Диктовать иттем. Шуннан onun сиңа не кирәк соң ул дип сорадым соң. Мин бит бергәләп авылдашлар белән бергәләп уйлап инде авыл турында китап чыгарырга дип уйлайбыз. Син дә включайся дип әйтте миңа. Мин рад мин әйтәм, мин үзем дә авылның үзебезнең нәселнең китабын яза башлаган идем. Китабы дигәндә китап түгел, шәҗәрәсен искә төшереп, илтәнгәләрне искә алып, башында язайык дип башлаган идем. Шуннан соң biz başladık. Şundan kирәк булды безгә опытный кеше. Илектән шәҗәрә белән булышкан, история белән булышкан кеше кирәк булды безгә. Обращаться иттек Нурислам Ришатка. Мен өзім краеведен белән 9-нчы класстан бирле заниматься итәм. 42 ел менә ноябрьдә булды. Без Авыргадыр районының байтак авылларының 20-дан артык авылларының татар, шуаш, башка авылларының китапларын чыгардык, шәҗәрәләр белән бөтен халык үзенең тамырын, үзенең нәселен белсен. Монда минем яңадан үзләнеш ул, безнең китап чыгу белән генә тегем шәҗәрә битендә üzülмәй, кемдер теге дөньяга китә, кемдер туа нәселе теге дөнья битендә дәвам итә. Шуның белән һәрбер нәсел үзенең шәҗәрәсен дальше үзләре должны продолжать дигән кебек инде. Менә ул biz монда артан только дали фундамент, скелет. Монда кирде только менә сезнең Манчарда туган, Манчарда яшәгән халыклар. Шораны район үзәкләштерелгән китапханәсенең Илһам әдәби-музыкаль клубы җитәкчесе Клара Халиуллина әзерләп алып барды. Кичәне мәдәният йорты җитәкчесе Рәйлә Зарипова, китапханәче Венера Габдулисламова, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Илшат Сибагатуллин, моңлы җырлары Илгиз Овалиев, Фигус Саитов гармон моңнары белән бизәде. Dünyada canına davalaşır.